Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы студияда Роза Хабибуллина алга таба кайбер темалар турында. 27-14 йортында яшаучылар капиталь ремонт барышынан риза түгел. Шәһәрдәшләрне эшләрнең сыйфаты ни өчен канәгатьләндерми, урынга Ләйсән Ханова чыкты. Комсомол районы тукталышларда алкоголь белән сәүдә итүче эшмәкәрләргә каршы көрәш башлады. Аларга нинди җәза каралган, Гүзәл Габдуллина ачыклады. Талантлы һәм көчле рухлы 12 яшьлек Азалия Новая волна Бөтен Россия фестивалендә җиңү яулады. Шәһәрдәшләрнең капиталь ремонт сыйфаты канәгатьләндерми. Бу хакта зарларын алар безнең редакциянең кайнар элемтә телефоны аша ирештерде. Алар әйтүенчә, бүгенгәчә 27-14 йортында капиталь төзекләндерү төгәлләнмәгән. Хәзерге вакытта подъездларга керү урыннарын яңарталар. Тик эшләрне сыйфатсыз башкаралар, ди шәһәрдәшләр. Исегезгә төшерәм, быел Чаллыда объектларда эш бары тик августта гына башланды. Бүгенгә эшләрнең 92% башкарылган. Теманы Ләйсән Ханова дәвам итә. Без килгәндә 27-14 йортының 3 подъездында ремонт эшләре бара иде. Эшчеләр бетон җыялар. Шәһәрдәшләр әйтүенчә, төзекләндерү сыйфатсыз башкарыла. Бетонны салкын вакытта җыярга ярамый диялар. Минем уйлавымча, бик дөрес түгел инде. Ну, һәр кабатлап әйтәм, технология ителгән шулай тегеләй булай диләр инде. Ну, ул бит ясап куйда түгел, ясап куйдан да 2 елдан 1 елдан җимерүдә. Файда юк. Что это такое? Его не загладишь, не зальешь ничем, блядь. Сейчас засух он. А там иду, камень на камень высыли. Фасад яңарту, балконнарны тышлау, подъездларга керү урыннарын ремонтлау белән субподрядчы Универсал строительный оешмасы шөгыльләнә. Бетон эшләрен бер атна эчендә төгәлләргә ышандырдылар. Әлеге шәһәрдәшләргә фатирларына керү өчен махсус җыелган токталардан йөрергә туры килә. Әлеге бетонның тулысынча катуы өчен барлыгы 3 тәүлеккә якын вакыт кирәк. Ләкин эшчеләр белдерүенчә, инде иртәгә үк шәһәрдәшләр аның буенча үтә алачак. Мы делаем все по технологии. У нас бетон марки 300, хотя в сметах заложен марки 150 на крыльцо. И с добавками вот данный бетон пришел минус 25. То есть у меня есть для этого все бумаги сопроводительные. Если жильцы недовольны, могу предоставить сертификат. Поэтому у меня ребята все делают по технологии. С добавками как бы нет вопросов тут. 27-14 йортында капиталь төзекләндерү декабрь ахырында тулысынча төгәлләнергә тиеш. 5 ел буе йорт гарантиядә булачак. Шәһәрдәшләр ремонт сыйфаты белән риза булмаган очракта зарларын Челнострой ремонт идарә итү компаниясенә җиткерә ала. Ләйсән Ханова, Сергей Вильданов, яңалыклар. Бумажник идарә итүче компаниясе үз йортларының жилкомсервис контроле астына күчү белән килешмичә Татарстанның арбитраж судына шикаят бирде. Республика дәүләт торак инспекциясе каравы буенча ГЭС бистәсендәге 10-нчы комплексның 40 йорты 1 декабрьдән жилкомсервиска күчәргә тиеш иде. Бумажник вәкилләренең дәгъвасы канәгатьләндерелде һәм торак инспекциясе карарын вакытлыча кичектерде. Теманы Мәрьям Файрушина дәвам итә. Бумажник идарә итүче компаниясе һәм 10-нчы комплекста яшәүчеләрне дәүләт торак инспекциясе каравы канәгатьләндерми. Шәһәрдәшләр әйтүенчә, идарә итүче компанияны үзгәртүгә дип кабул иткән имзалар ялган юл белән җыелган. Фатирлар буенча таныш булмаган кешеләр үзләрен жилкомсервис хезмәткәрләре дип таныштырып, бүтән компанияга күчәргә үгетләгән. Мы начали разбираться, кто же подписывал протоколы. Есть случаи, что протоколы подписали люди, которые давно не проживают в этих квартирах. Где-то подписали квартиранты, где-то указаны фамилии умерших людей. Торак инспекциясе карар чыгарган декабрьдән 40 йорт жилкомсервис карамагына күчәргә тиеш. Бумажник идарә итүче компаниясе бу процессны вакытлыча туктатуга иреште. Мы продолжаем работать по обслуживанию жилдомов этого комплекса. Мы не собираемся останавливаться, мы постараемся до конца бороться за эти дома. Жители согласны с нами работать, они никуда не хотят переходить, поэтому мы только ради жильцов работаем с ними. Киләчәктә 2 идарә итүче компания судта очрашырга тиеш, 10-нчы комплекста яшәүчеләр исә бүтән компанияга күчәргә теләми. Жилкомсервис директоры белдерүенчә, 10-нчы комплекста яшәүчеләр үзләре бүтән идарә итүче компанияга күчәргә теләк белдергән. Беркетмәләр дә закон буенча рәсмиләштерелгән. Согласно законодательству, нам были принесены протокола 19 сентября, и в течение 3 дней мы должны были отправить их на проверку в Государственную жилищную инспекцию. Целый пакет документов. Соответственно, мы отправили, была проверка 2 с лишним месяца. Значит, закон мы считаем, что соблюден целиком и полностью. Суд нинди карар кабул итәр 20 декабрьдә билгеле булачак. Без вакыйгаларны күзәтеп торачакбыз. Мәрьям Файрушина, Сергей Вильданов, яңалыклар.
Комсомол районы башкарма комитеты закон бузучы эшмәкәрләр белән көрәш башлады. Федераль закон нигезендә алкогольны җәмәгать транспортында тукталышларда ягулык станцияләрендә сатарга ярамый. Әмма автобус һәм трамвай тукталышларындагы кибеттә бу законны бузучылар шактый. Теманы Гүзәл Габдуллина дәвам итә. Рейд иртәнге 8-дә Сидоровка бистәсендә башланды. Техникум дип аталучы трамвай тукталышында урнашкан кибет киштәсендә алкоголь эчемлекләр юк. Сатучылар шешәләрне сораучыларга гына бирә. Пиво достало из-под прилавка. Я спросил, пиво светлое, живое. Все, мне достали бутылочку. То есть в 8 утра уже торгуют. Гидротөзүчеләр урамында урнашкан кибеткә безнең иҗат төркеме беренче тапкыр гына бармый. Биредә һаман закон бозуны дәвам итәләр. Кисәтү бирәбез язма шаенда. 171 федераль закон буенча остановкаларда, аннары транспортта пиво, пивной напитокларны сатырга ярамый. Но предпринимательләр, эшмәкәрләр була инде, алар бу закон белән килешергә теләмиләр, алар сатуны дәвам итәләр. Шәһәрдә 80-гә якын сәүдә ноктасы тукталышларда урнашкан. Аларның күбесендә закон бозу очраклары теркәлә. Беркетмә нигезендә закон бозган сатучылар 3000 сумга кадәр, ә шәхси эшмәкәрләр 20 000 сумнан алып штраф түләргә тиеш. Гүзәл Габдуллина, Ленар Султанов, яңалыклар. 12 яшьлек шәһәрдәшебез Азалия Яфясова шушы көннәрдә «Новая волна» Бөтен Россия мәдәни хәйрия фестиваленнән кайтты. Уңышы да зур. Азалия музыка номинациясендә 1-нче дәрәҗә лауреат исеменә лаек булды. Сәламәтлеге белән бәйле авырлыкларга да карамастан кыз 3 яшеннән бирле вокал белән шөгыльләнә. Фортепианода уйный. Янәшәсендә һәрвакыт терәк якыннары. Талантлы һәм көчле рухлы шәһәрдәшебез турында Лейсан Ханова сюжеты. Прямо за пристанью бьется волна. Шушы җырны башкарып Азалия балаларының Бөтен Россия фестивалендә җиңү яулады. Бу минем генә түгел, бөтен якыннарымның уңышы дип исәпли кыз үзе моны. Азалиядә балалар церебраль параличы, күзе белән бәйле проблемалар да бар. Тик гаиләдә авырлыклардан зарланып утыру гадәте юк. Аларны җыр белән җиңеп баралар. Көттермәсә гидән кәйләрне, әрнемәсен әле җаннары. Азалия 3 яшьтән бирле вокал белән шөгыльләнә. Татар, рус, инглиз телләрендә җырлый. Уңышлары да шактый. Халыкара Бөтен Россия республика бәйгеләрендә яуланган диплом кубоклары моңа ачык дәлил. Тормышта бу бала үзенең урынын табып, үзенең эшләрен тормышта табып, хезмәтләрен, үзенең хезмәтләре белән тормышта алга бара алса иде, ярар иде. Яраппым, мин шуны гына телим. Азалияның кызыксынулары җыр белән генә чикләнми. Ул фортепианода уйный, чаңгы шуарга йөзәргә ярата. 75-нче коррекция мәктәбендә белем алудан тыш 7-нче музыка мәктәбендә укый. Якыннары исә һәрвакыт янәшәдә. Алар яраткан кешеләрен, мин аларга сәламәтлек телим, бәхет телим. Азалия 12 яшендә үк шактый уңышларга ирешкән кеше. Хыялы вокал буенча халыкара конкурста гран-при алу. Аның чынга ашуына беркем дә шикләнми. Кызның тормыш девизы да гел алга барга, бер кайчанда җиңелмәскә. Все будет хорошо, и это временные трудности, которые необходимо преодолевать. Лейсан Ханова, Сергей Вильданов, яңалыклар. Бүген гамнашлар, мин сезнең белән сау булашам, исән сау булыгыз. Как правильно выбрать шубу? Хочется красиво, тепло и не очень дорого. Грандиозная распродажа на шубном базаре из Пятигорска. Роскошная норка, мутон от 15 000 рублей. Каракуль, новое поступление дубленок. Приходите, большое разнообразие фасонов приятно удивят вас. Только с 4 по 9 декабря. Стоит поторопиться. Шубный базар. Новый город, ДК КамАЗ. 7 декабря во Дворце культуры КамАЗ состоится грандиозный концерт Государственного ансамбля песни и танца Республики Татарстан. Билеты в кассе ДК КамАЗ. Категория 0+. А вот и он! Сезон охоты на подарки Wesson. С 7 по 9 декабря скидка 25% на сладкие подарки, 30% уход для лица и тела, 50% на детские игрушки. С такими ценами дарить подарки приятнее, это точно!